Жанлы гараж кабызылды. Элек-электен уйлап табучыларга жанлы гаражлар ярдәмгә килгән. Ягъни һәм инженерикслар. Газ. Тяга. Рема. Диз. Һәм теге ничек әле? Әйе, мозго. Һәм игътибар. Баш инженер Тимми. Жанлы гараж. Киеп карау. Ага. Рема, педаль әйләндерәм. Баш инженер, майлап бетерәм. Тимми, кыяфәтең, кепкасы кыйык, куллары тырналган, әле җитмәсә буялып беткән. Тапсыз инженер. Инженер түгел ул. Инженерларның токымы шундый. Таплы, илһамландыра торган. Тынычлан, Диз. Біз бит велосипед төзәтәбез. Тап! Шундый кызыклап пычранган тәгәрмәч. Ниһаять матур кунак, шам! Менә бите. Монда үтегез. Сезгә ничек булышырга? Миңа макияж кирәк. Илһам бирүче туташ фото бәйгесенә киеп һәм газлы су. Газлы су. Мин ательега үтегез. Нинди стиль илһамландыра? Эклектика. Ниндидер эклектика ди. Бигрәк сәер. Экспресс ганлау. Менә нәрсә кирәк. Ул шулай каушап кала. Газ, үтегез. Мин яңа образлар эзлим. Миңа яңа стиль кирәк. Бары тик үземә генә хас булган. Кара сине. Беркемгә Охшамаган. миңа менә нәкъ шул кирәк тә. Юк, ул таплы. Ә бездә илһам бирүче туташ. Таплар да илһамландыра ала. Илһамландыра торган әйберләр. Өрфия тукыма, яктылык уены, яңа образлар. Таплар исемлектә юк. Дизайнга керешәбез. Апгрейд өчен безгә кирәк була 2 метр тукыма, җеп, фонарьлар һәм кайчы. Минем стилемә туры килгәнен табыгыз. Ая, һәм әс үлчәмле корыч тышлык. Моны кая куярга? Шикешәйк. Ага. Бырып җибәрәбез. Менә шулай. Менә монда суккалыйбыз. Һәм кысып куябыз. Шаккаттырыр вакыт җитте. Каршалыгыз илһам бирүче туташ. Менә мин дә. Илһамланыгыз. Әйе, без хәзер сәпитне төзәтеп бетерә яздык. Кием инжир булгандыр. Ошамый. Белгән идем аны. Бу ошый. Тик анда тап бар. Нәкъ шулай. Һәм илһам бар. Таплар. Аны нәрсә илһамландыра икән? Нинди кызыклы пычрак тәгәрмәч. Миңа яңа стиль кирәк. Бары үземә генә хас булган. Таплар да илһамландыра ала. Нәкъ шулай. Һәм илһам бар. Мин беләм. Кием яраткан шигырьләреңә туры килергә тиеш. Тим музыка. Киемдәге тапларны күргәч, әниң нәрсә әйтер? Карарбыз.
тамғабызны қуябыз. Таплар! Ура! Ах, минем даныма тап düştü. Қара сине, ғади комбинезонда илһамландыра ала икән. Комбинезон belki оңайлыдыр да, тик фотобәйгедә җиңеп булмаячак. Булмаса ни, аның каравы таплы төзәтүчеләр бәйгесендә җиңәрбез. Дөрес. Ah, тагын тап. Кайсыгызның эше? Мультфильм Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.